Шуны да әйтеп узыйм, миннән бик ишкына тамашачы мәхәббәте белән халык мәхәббәтендә нинди аерма бар дип сорыйлар. Дөрестән дә аерма нәрсәдә соң? Аңлатам. Тамашачы мәхәббәте белән халык мәхәббәте арасында дистәләгән еллар ята. Аха. Димәк, әгәр дә ул бүген тамашачы мәхәббәте икән, һәм инде моннан соң 20 елдан соң да сәхнәдә калса, ул инде халык мәхәббәтенә әйләнә. Дөресме? Син хәзер сәхнәгә чыгышың, җырчы турында әйтәсеңме? 20 елдан соң ул кем булыр әлегә билгесез, тик бүген ул 60-тан 6-дан 60-ка кадәр күпләгән тамашачының мәхәббәте. Быел исә TMTV версиясы буенча үзем игълан иттем, гастрольләр лидеры. Көт. Бу урында мин әйтәм. Барлык телевизорлардан, радиолардан һәм гомумән барлык үтүкләрдән яңгыраучы кем ул? Кем? Элвин Грей!
красивая Гузель Уразова. Самый хороший Элвин Грей! Бергенов, давай. Ищи на небеса. Yollarından uzarman, kollarımla susarman. Birge öter biz uzun yollarını. Gözlerime qarasın, hislerimni anglasın. İkov jırlar bizning matur jırlarını. Gözlerinden öbermen, şişkelerge ko'marman. Gullarda sula, suyib bulmasa. Quyosh yuragimda, oyoz ko'ngil ko'gimda. Joniqayim sening haqda o'ylasam. Увидел тебя, субханаллах, увидел тебя, альхамдулилlah. Какая красивая, машаллах, ты будешь моей, иншаллах. Ты встретил меня, субханаллах, увидел меня, альхамдулилlah. Какой хороший, машаллах, мы будем с тобой, иншаллах. Birgala do'stlar! Birge. Ümitingni oqlaraman, yot ko'zlaridan soqlaraman. Yashar biz ikkovsi elimda. Sen meni yaratganiga, men seni yaratganiga. Baxtli yilmayam kunimda, tunimda. Ko'zlaringdan o'barman, qushog'ima ko'marman. Gullarda sula, suyib bo'lmasa. Quyosh yuragimda, oyoz ko'ngil ko'gimda. Joniqayim sening haqda o'ylasam. Я встретил тебя, субханаллах, увидел тебя, альхамдулилlah. Какая красивая, машаллах, ты будешь моей, иншаллах. Ты встретил меня, субханаллах, увидел меня, альхамдулилlah. Какой хороший, машаллах, мы будем с тобой, иншаллах. Qozon! Qo'llar qo'ying! TMTV! Дертирек. Birgala! Я встретил тебя, субханаллах, увидел тебя, альхамдулилlah. Какая красивая, машаллах, ты будешь моей, иншаллах. Ты встретил меня, субханаллах, увидел меня, альхамдулилlah. Какой хороший, машаллах, мы будем с тобой, иншаллах. Elvin Gray! Гузель Уразова. MTV. Разик Ильяк, Ширин Элвин Грейхам, Гузель Уразова. Siz kiterga oshiqmag'iz kiterga. Konsertimiz hali davom etadi. Konsertimizning ikkinchi ilishining tugal yortisi tamom. Ayi. Manda taga za все уплочено. Maksimum qora bitirga kerak buni. Tungi 12 dan bori qoldirmaylar deydi. Shunga endi ko'p qolmadi, birozgina Ko'p tuzdiga. qolmadi. Ham endi ko'plarning yaratgan jurchisi hozirgi mezgillarda shu motor sahna bizga ashig'ashaq. Qarshi olamiz. Yaratgan jurchimiz, Tataristonning xalq artisti Xaniya Farqi Bektamirova.
мәшәкате тулы. Үпкәлә сәңәйдә үпкәлә, тик кайгылар белән түләмә. Соңлап кына килгән газиз яр, күз яшьләрем генә булып бар. Үпкәлә сәңәйдә үпкәлә, тик кайгылар белән түләмә. Соңлап кына килгән газиз яр, күз яшьләрем генә булып бар. Алда әле безнең сөю таңы диеп, өметләндермәче güzelем. Нигә йөрәгемдә соңлап килгән бәхет, түзә алмас кебек йөрәгем. Үпкәлә сәңәйдә үпкәлә, тик кайгылар белән түләмә. Соңлап кына килгән газиз яр, күз яшьләрем генә булып бар. Үпкәлә сәңәйдә үпкәлә, тик кайгылар белән түләмә. Соңлап кына килгән газиз яр, күз яшьләрем генә булып бар. Якты йолдыз булып, соңлап кына балкып, бу сөюдән янды атылдым. Өзгәләнә үзәк, тик бер генә теләк, я Ходаем бирче сабырлык. Үпкәлә сәңәйдә үпкәлә, тик кайгылар белән түләмә. Соңлап кына килгән газиз яр, күз яшьләрем генә булып бар. Үпкәлә сәңәйдә үпкәлә, тик кайгылар белән түләмә. Соңлап кына килгән газиз яр, күз яшьләрем генә булып бар. Үпкәлә сәңәйдә үпкәлә, тик кайгылар белән түләмә. Соңлап кына килгән газиз яр, күз яшьләрем генә булып бар. Үпкәлә сәңәйдә үпкәлә, тик кайгылар белән түләмә. Соңлап кына килгән газиз яр, күз яшьләрем генә булып бар. Соңлап кына килгән газиз яр, күз яшьләрем генә булып бар. Үпкәлә
Рәхмәт. Рәхмәт, дуслар. Бәйрәм белән. Мин сезне бик танык яратам. Бәхетле булыгыз. Ышаныгыз, біз дә сезне шулай ук яратабыз. Бик зур рәхмәт, Хәни апа. Карале, Ау. син армияда булдыңмы? Сұрап тұрған боласың. Конечно, юк. Мин булгансың дип уйлаган идем. Ну, почти. Булсаң да, булмасаң да, әйдә син үрә кат. Чөнки сәхнәгә Барыс Медиа, Татар Медиа группасы директорлар советы президенты Гараев Камил Мәүлетовны чакырабыз. Жылы алкышлар, дуслар. Хәерле кич, кадерле дуслар. Мондый Хәниянең үлмә җырларыннан соң сезләр дә әз кебек, кирәкми дә кебек. Безнең Татар медиа группасы инде соңгы 20 елга якын татар җырын яратучы тамашачыларыбызга, үзебезнең халкыбызга төрле проектлар тәкъдим итә. Күптән түгел генә инде безнең татар җыры фестивале 18 елын уздырды. Татар радиосы 15 ел юбилейын үткәрде. Менә хәзер инде сезгә тәкъдим иткән проектыбыз бу иң яңа проектларның берсе. Безнең TMTV каналына 5 ел, шуның белән сезне барыгызны да котлыйм. Ул каналда безнең яшьләр эшли, алга баручы, алга караучы безнең терәгебез алар кулында. Шуңа күрә алар башлаган бу яңа проект, бу проектка әле 2 генә ел. Шуңа күрә ул проектка да ак юллар телисем килә. Ул проектта сезнең күңелегезгә шат булып керер һәм халыкка ошар дип ышанасы килә. Барыгызны да бәйрәмнәр белән. Бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт котлауларыгыз өчен. Һәм инде безнең Сәхнәгә Татарстанның, Башкортстанның халык артисты һәм инде шулай ук Рәсәйнең ат казанган артисты Салават абый Фәтхетдиновны чакырып чыгарабыз. Татар җыры, татар фестивале, татар булган җирдә салаватсыз була алмый торган. Һәрбер халыкның үзенең андый кешеләре бар. Урысларда инде ул салават ачуланма алып Пугачева. Я мөмкин Йосиф Кобзон. Фрэнк Синатра булырга мөмкин. Тина Тернер. Ә безнең өчен ул салават. Хәерле төн, хөрмәтле дуслар. Алла үзегездән нык кеше икән. Аяк баштан 6 сәгать булай утыргач, мин сезгә өчен бик зур рәхмәт. Яши күрәсе икән барында. Гел хәерле кич дип өйрәнгәч, инде бүген рәхәтләнеп беренче тапкыр хәерле төн дип эндәштем, шуңа күрә мин сезне хакыт карам. Сез миннән соң кайтырсыз. Ашыкмасагыз да була, завтрак әзер. Дигәннәр шунда әзерләнгәннәр. Камил әзерләгән. Бик зур рәхмәт сезгә килгәнегезгә, түзгәнегезгә. Бик зур рәхмәт матур теләкләрегезгә. Әлбәттә, әйе, премияны тапшырабыз инде әлбәттә. Сез рөхсәт итегез. Безнең бу премиябызның исеме гасырлар 2 гасырның иң күренекле җырчысы Салават. Алкышлар, хөрмәтле дуслар. Гасырлар җырчысы номинациясендә Салават Зәкиевич. Бик зур рәхмәт. Әлбәттә безнең күңелләребездә барыбызның да мәңге уелмас булып кереп калган Салават абыйга. Бик зур рәхмәт җәмәгать. Инде шушы матур кичәне
инде азагына якынлашабыз. Һәр башлаган эшнең азагы булырга тиеш. Шуңа күрә инде трамвайлар туктаганчы без хәзер бу эшне азагына җиткеребез. Үзем белә яшьле бер җыр башкарып китим әле. Күңелемдәге теләкләрне гөлләргә күреп йөрәм. Гөлгә күмеп бүген сине кадерлем минем диям. Туган көнең белән котлап җырлар язам бүләккә. Сине гүзәлем, гүзәлкәем, матур бүген бигрәк тә. Бәхетле булып кайды күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, баранды да югалма. Бәхетле булып кайды күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, баранды да югалма. Арама ағып суларға яшьлігіңі сызланып, отырма туған күнде яшьләрің ышыланып. Исін жилер назлап сине, баш исінлер қайынлар, сайрар құшлар қайын сайын, синде йыла сайраплар. Бәхетле болып қайды күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, баранды да югалма. Бәхетле бул, кайды күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, баранды да югалма. Барыңызда құттықтаймыз. Туған күндеріңіз болсын, барыңызда. Сен сау болайық. Güzüller kibik sarılanma, kışlar kibik oğarma. Şeyler kibik yağımlı bul, ömürdü bağla nazlarga. Gelir bəxit, bik gütürüp, şatlıdığında küp bulur. Aziz elken bulak gitken, en zor bulak şul bulur. Бәхетле болып кайды күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, баранды да югалма. Бәхетле болып кайды күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, баранды да югалма. Туган көнең якты булсын, баранды да югалма. Баранды да югалма. Халыкныкы, үзебезнеке, салават! Енді хөрмәтле дуслар, TMTV каналына 5 яшь тулды. Шушы уңайдан әзерләнгән концертыбыз кызганыч, ләкин ахырына якынлашты. Һәммәгезгә дә килгәнегез өчен шиксез рәхмәтләребезне белгертәбез. Алга таба да әлеге телеканалдан аерылмыйча һәр көн, һәр сәгать TMTV телеканалын карагыз. Шундый матур язлар, апрель айлары һәм премия
Yılda kavatlаныр. Yaşlar sayın bu tamaşa. Kavat eğlenir Faysal. Яңа юллар, яңа җырлар насыйп булсын. Сәйсине, яқты дүсләр, таныш үзләр